Дини подкаст. Ислам мәдәнияты турында татар телендә тыңлагыз. 4-нче бүлек. Туктамыш ханның Субраны тулгатып, идегәйне сынаганы. Жырау балны ішкәндә, бал бирәккә төшкәндә, Туктамышка яна әйтте. Иделдә булды илле хан, жайыкта булды ялгыз хан. Ире ханның уагы, уак ханның иресе, карт бабаңда хан иде. Алымыз синнән аз иде, биремез синнән күп иде. Тулгада тулга дисез, жырлада жырла дисез. Ни жырлайык сезләргә, ни бирерсез безләргә. Туктамыш хан анда әйтте. Ала кара кыштун бирим мин сиңа. Сойлап алып кияр булсаң жыраушым, кыңгыраулы күк каршыга бирим. Күл кыдырып шияр булсаң жыраушым, алпанда тилпән йөгертеп, адымын җиргә куыртып, аргамак ат бирим. Камчы тартмый менәр булсаң жыраушым, ханакадан артык ару бар. Күнәкәдән артык сылу бар. Аны да алып бирим. Уң җиреңдә ултыртып, аркасыннан сөяр булсаң жыраушым, аякшым булып утырган, анауда торган кыбыгыл, аның да нинди ир икәнен әйтеп тә бирер булсаң жыраушым. Азамат ир Туктамыш Субрадайын жырауның иңсәсенә кара самур тун бирде. Уң кулыннан бер сараяк бал бирде. Сыпра сынлы суп жырау, сараякны алгаштын. Аны авызына алмастан идегәй белән Җанбайны кашына ымлап алдырып, киң Җанбайның йөзенә сорау биреп аны әйтте. Бездән бурын заманда Тунику атлы хан үтте. Яу булганга яу булды, ил булганга ил булды. Улы ханның уагы, уак ханның улысы Туникуга баш иде. Тунику күктән ашканда, Кытай йортын басканда, аның улы вәзире Таттырыны Кылатай далада табып бер бала Тарун булып үстерде. Югалчы бала ир булды, закта үтми яу булды. Таттырынын кузгатып, Туникыны каулады. Туникының тахтына Кылатайны хан итте. Хан булгансың Кылатай. Югалчы үскән баланың кырсак башын чаптырып, Туникыны кайтарды. Сорау бирәм, улы би, кайсы дөрес эшләде? Камалның улы Киң Җанбай җавап биреп аны әйтте. Аккалада уйга бай, йорт агасы Субратай, 195 яшәдең, күпне күреп байкадың, күпне белеп сөйләдең, синнән кала мин байгыш әйтеп ни әйтим. Азамат ир Кылатай яман юлга басмады. Хан булгансың сарайда, югалчыны үтереп, Тунику данын саклады. Сыпра сынлы Субра идегәйгә карап анда әйтте. Як түбәгә баш егет, яшың 30-га җитмәен, 9 йортка дан булдың, Азамат ир кыбыгыл, төпчек атаң белмимен. Иш Азамат әңгәмәсен байкап күрсәт, ни булгай. Анда әйтте идегәй. Аккалада уйга бай, йорт агасы Субратай, 195 яшәдең, азау тешең ашадың, күпне күреп байкадың, югалчы үскән батырның аты иде Тимертау. Аның атын әйтмәдең. Йорттан аны яшердең. Убалың кая куярсың? Өнендә булды 8 хан, улы ханның уагы, уак ханның улысы Туникага баш иде. Тунику күккә ашкансың,
Қытай йортын басқансың, үзін көкке ашырған йортына қыңғыр қарады. Йорты фәрван болмады. Күштісі құл биледі, күштісі зар иңіреді. Көкке ашқан тунику йортына көзін салмады. Юғалшы үскен Теміртау йортның зарын оңлады. Юл тапмайын адашқан шалпы йортқа юл болды. Шалпы йортны құзғатып, туникуны қаулады. Йортқа көзін салмаған туникуны қаулаушы Теміртау дұрыс ішледі. Йортның ойын байқамай, Теміртау сөзін тыңламай. Сын битлеген сұрандай, мылжырап ерген құлатай, Теміртау башын шаптырып, убал ялғыш іштеді. Менің білгенім шул, деді. Жауап сөзін олғаштын, сынап бір қарап тұрғаштан, үлкен жырау сумыра едігейні жүплеп, онда әйтті. Еш жилікті май бола. Ақылы ұйға бай бола. Жилігіңе май тұлған, ақылың ұйға бай болған. Оны әйтіп сумыра, сары балны көтеріп, едігей білен Жанбайға тұлғай беріп, яны әйтті. Ей, сары бал, сары бал, сары балны кім ішер? Икің бірге келгенде қойсығыз батыр ир болса, алып та алып, шул ішер. Едігей дастанынан үзіклеріні Рабит Батулла оқыды.